Исәнмесез, хәерле көн, коллегалар. Сезгә башта башта сезгә үземнең чыгышымның темасы буенча ролик күрсәтеп китәсем килә сезнең игътибарга. Рәхим итеп карагыз. Ачылса. Живя в многонациональной республике, родители русскоязычных учащихся хотят, чтобы их дети хорошо знали татарский язык. Теперь, когда появился «Салям», учебник татарского языка нового поколения, отвечающий европейским стандартам, выучить татарский язык стало еще легче. Главная цель учебника – научить ребенка разговаривать. Все задания в нем коммуникативные. В нашем учебнике много ситуативных диалогов, интересных рассказов и стихов. С помощью игр и песен изучение татарского становится легким и увлекательным. Данный учебник не перегружен грамматическими заданиями. Работая по нему, учащиеся знакомятся с живым татарским языком, обучаются его интуитивному восприятию. Полный учебно-методический комплект состоит из учебника для работы в классе, рабочей тетради для творческого развития, книги учителя для методического сопровождения, сайта с аудиофайлами и интерактивными заданиями, видеоуроков, флеш-карт и стикеров. Учебник очень красочный, мне нравится по нему заниматься. Там поучительные задания. Их можно читать, разукрашивать. Он очень интересный и познавательный. Сын любит изучать языки, у него достаточно серьезно начало получаться говорить по-татарски. Потому что программа построена очень интересно. Они поют песни, учат стишки. Живые, яркие учебники. «Салям» разработан на основе лучших технологий преподавания английского языка. Над учебником работает команда из молодых учителей и опытных учителей-практиков. Комплексная апробация учебника в начальных классах показала высокий уровень усвоения материала. Без менә шушы «Салям» дәреслеге чыгару өстендә эшлибез. Мин 33-нче мәктәпнең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Хөснетдинова Хәмзия Хәмбәл кызы шушы дәреслекнең бер соавторы булып торам. 2нче сыйныфтан башлап соавторы булып торам. Һәм бүгенге чыгышымның максаты да сезне шушы дәреслек белән тагын да якынрак таныштыру. Үзем мәктәптә 25 ел эшлим, шуңа күрә төрле методикаларны, төрле алымнарны, төрле дәреслекләрне күргән кеше. Татар теле укытучыларының бөтен проблемаларын эштән кайнап, үземдә сизеп, тоемлап эшләгән укытучымын. Һәм бүгенге чыгышым да сезнең өчен файдалы булыр дип өметләнеп калам. Ләкин чыгышны башлаганчы безгә иң беренче нәрсәгә кирәк булган бу дәреслекне чыгару дигән сорауга җавап куярга кирәктер. Шулай бит? Чөнки безнең замана үзгәрде. Замана балалары алар икенче төрле. Алар элеккеге кебек укытуны үзләренә кабул итмиләр. Шуңа күрә безнең алда тора укучыларны ничек дәресләргә җәлеп итү. Инде татар теле укытучысы алдында бу мәсьәлә, бу проблема икеләтә артты. Чөнки балалар татар телен сайлап алырга тиешләр. Димәк, без инде башка предметларга караганда күпкә алдан атларга, үзебезнең бөтен мөмкинлекләребездән файдаланырга тиешбез. Һәм дә иң мөһиме, әле бигрәк тә иң мөһиме дип әйтер идем, без үзебезнең татар телебезне саклап калу юлына баскан кешеләр. Хәзерге моментта бу бигрәк тә актуаль булып тора. Шулай бит? Моның өчен инде безгә аңларга кирәк, замана баласы нинди ул. Хәзерге балаларның аңын галимнәр клиплы аң дип йөртәләр. Димәк, дәресләрдә алар өчен
кыска сюжетлы видеолар, рәсемнәр, диалоглар, монологлар, фильмнар, мультфильмнар, алар барысы да тулып торырга тиешләр. Эш төрләре төрле булырга тиеш. Ул төрле генә түгел, хәтта алышынып торырга тиеш ул балаларның, аларның ниндидер игътибарлыкларын җәлеп итү өчен. Шулай ук укучыларны мактау, уңышын күрү, рус телендә әйткәндә ситуация успехын тудыру да бик мөһим. Чөнки алар үзләренең белемнәрен күзалламасалар, аларның уңышлылыкларын күрмәсәләр, алар татар теленә карата икенче төрле фикердә булачаклар. Безгә кирәкмәгән нәрсә килеп чыга, шулай бит. Димәк, мактау, уңышларын күрү. Шулай ук дәресләрдә һәр дәрес безнең проблемалы, тормышчан булырга тиеш. Рус баласы бигрәк тә, әгәр дә ул тормыш ситуациясын үзе күзалламаса, аңа нәрсәгә кирәклеген, темаларын аңламаса, димәк, ул инде аның өчен безнең нәрсәдер өйрәтеп утыруыбыз кирәкмәгән нәрсәгә кайтып кала. Ул аның нәтиҗәсен үзе чыгарачак. Димәк, һәрбер дәресебез әле безнең проблемалы, тормышчан, алар куллана алырлык булырга тиеш. Менә мин әйтеп киткән шушы проблемалар, булар барысы да укучыны мавыктыру өчен эшләнә торган нәрсәләр, алар сәлам УМКсына, укыту методик комплектына инде салынганнар. Комплект, үзегез беләсез, яңалык түгел. Шулай ук, хәтта караган вакытта ук, шулай бит, чит телгә өйрәтүнең Европа стандартларына туры килә торган заман дәреслеге. Безнең, мәсәлән, инглиз теле укытучыларыбыз, безнең айрым фәннәрне укыту, тирәнтен укыту мәктәбе гимназия статусын алды, гимназия булып тора. Анда хәтта безгә кызыгып карыйлар, инглиз теле укытучылары, француз теле укытучылары. Инглиз теле бездә атнага 5-6 сәгать укытыла. Француз теле безнең мәктәптә 3 сәгать укытыла. Күзаллагыз шуны. Шуңа күрә безнең менә шушындый дәреслек булу, бу бик мөһим нәрсәдер дип беләм. Ни өчен дигәндә, менә хәтта караган вакытта да бу искитмәле балаларга, шулай бит, караган вакытта да ул рәхәт тотарга, күрсәтмәле, әле бу беренче генә мәсьәлә. Инде дәреслек безнең тора эш дәфтәреннән, дәреслектән һәм укытучы китабыннан. Хәзерге вакытта дәреслек 6-нчы сыйныфка кадәр электрон вариантта бар. 4-нчы сыйныфка кадәр дәреслек рәвешендә, печатный ничек була инде ул, басма рәвештә чыгарылган 4-нчы сыйныфларны кушып. Кызганычка каршы, әле бөтен мәктәпләргә дә таратырлык бу дәреслеккә сорау күп, ләкин бөтен мәктәпләргә дә таратырлык андый мөмкинчелекләр әле юк. Бик тиз темпта эшлибез, шуңа күрә дәреслекне бөтен мәктәпкә дә таратырлык көтеп калабыз инде булырдыр дип. Димәк, мин сезне хәзер якынрак дәреслек белән таныштырып китәсем килә. Әйткәнемчә, 6-нчы сыйныфка кадәр электрон приложениесе да ул бар сәхифәдә. Һәр сыйныф безнең бүленгән, менә мәсәлән, 1-нче сыйныф 15 модульгә. Бу безнең 15 модуль, ул дәреслекләрнең саны, дәресләрнең саны азайган вакытка кадәр төзелгән модуль. Хәзерге вакытта 1-нче сыйныфта 11 модуль булып калды безнең. Ул бетә киемнәр түгел, минем тәнем модуле белән. Димәк, 1-нче сыйныфны ачып караган вакытта ачылмый. Ничек ачырга кирәк? Икене ачабыз, әйдәгез. 2-нче сыйныфта да шулай ук модульләргә бирелгән. Бөтенесе дә поп темаларына туры киленгән. Мәсәлән, мөхит, якыннарым, саф һавада, бәйрәмнәр, булар поп темаларын күзаллап төзелгән модульләр. Мәсәлән, ачабыз икән сәлам дәреслеген. Һәр модульдә безнең дәреслек, эш дәфтәре, укытучы китабы, уеннар, рәсемнәр һәм җыр тора. Һәр берсенә тукталып киткән вакытта без әлбәттә иң беренче карыйбыз дәреслекне. Дәреслек күргәнегезчә ул бик тә бизәлешле,
анда укучыларның үзләренең яшьләренә туры килә торган персонажлар, аларның һәрберсенең исеме бар, алар ул персонажлар белән аралаша алалар, алар исеменнән сөйләшә алалар, аларга сораулар бирә алалар. Мәсәлән, менә беренче битне ук алган вакытта без инде күрәбез Артурны, Акбайны, укытучы, физкультура укытучысы Идрис абыйны, монысы Маратмы Налилган? Марат. Һәрбер дәрестә безнең 1, 2, 3 аудио материал бирелгән. Мәсәлән, тыңла һәм җавап бир. Укучылар менә бу диалогны рәсемдә, уже сюжетлы рәсемдә күреп, нәрсә турында барганлыгын аңлый алалар. Укытучы тора, демәк балалар, демәк безнең нәрсә турында сүз барыр икән, ачып карыйбыз. Икенче дәрес беренче күнегү. Тыңла һәм җавап бир. Бу кем? Бу укучымы? Әйткәнемчә, дәреслектә бөтен персонажлар да бирелгән, темалар бүленеп, кабатланып, һәм бер-берсенә үрелеп барылалар. Икенче сыйныф дәреслегендә инде язу күнегүләре кертелгән, һәм шулай ук текстлар белән эш күнегүләре дә кертелгән. Җыр бар, аның турында тагын бер тапкыр тукталып китербез. Һәм дәреслекнең бөтен темаларында үз эченә алган ул эш дәфтәре. Эш дәфтәрендә төрле укучыларның яшь үзенчәлекләренә карап, төрле күнегүләр бирелгән. Бу язу күнегүләре, ясау күнегүләре, уйлау күнегүләре һәм шулай ук алдагы сыйныфта, беренче сыйныфта стикер белән ябыштыру күнегүләре дә бар иде. Кызганычка каршы, алар белән уңайсызрак булып чыкты. Шуңа күрә стикерларны хәзерге вакытта мәгариф вакыт чыгармый. Ләкин шулай да күргәнегезчә, мәсәлән, 6нчы күнегүгә игътибар итсәгез, инде монда текст төзү күнегүләре дә бар. Икенче сыйныфта алар бәйләнешле текст күнегүләре дә төзи алырлык дәрәҗәгә җитә алалар, дип әйтәсем килә. Уеннар, бу уеннарның интерактив булуы балалар өчен бик кызык бер тема булып тора. Аларның менә әлбәттә без аларны тагын да тирәнәйтербез дигән өметтә калабыз, чөнки бездән генә тормый, авторлардан гына тора торган нәрсә түгел. Бик яхшы. Бу уеннарны уйнаган вакытта балага кызык булсын өчен менә монда йөрәкләр бирелгән. Әгәр дә ул дөрес басмый икән, ул аны күрә. Йөрәк яна. Йолдызчык бирелгән, шулай бит. Бу уеннарны бик кызыксынып уйныйлар балалар. Икенче сыйныфлардан, 3нче сыйныфлардан әлбәттә біз аларны дәрестә уйнатып утырмыйбыз. Беренче сыйныфта алар кызыксынып китсен өчен, беренче сыйныфларда дәрестә берничә дәрескә кертеп без аларны уйнатып алабыз. Мәсәлән, бик яхшы, басып карыйм әле. Ой, белмим икән бит. Начар. Яхшы. Менә шундый уеннар бирелгән. Балаларга бик кызык. Бигрәк тә беренче сыйныф укучыларына бу искитмәле сүзләрне, лексик запасына үстерү өчен бик уңышлы алым дип саныйм уеннарны. Икенче бик уңышлы нәрсә бу флеш-карталар. Флеш-карталарны дәрестә, әгәр дә флеш-карталар менә шундый форматта да бар. Алар сүз белән бирелгәннәр. Бу инде инглиз теленнән алынган алым. Флеш-карта, әгәр дә ни өчен ул бирелгән сүз белән артында, бала бөтен башка дәрестән кирип утырды, әле татар теленә кирип китә алмый бит инде ул шулай гына, шулай бит. Хәзер безнең сәгатьләребез дә аз булгачыннан, балага тиз генә искә төшертеп алу өчен
бик уңайлы. Шулай ук флеш-карталар белән дәрестә дә уйнап була. Мәсәлән, дөрес әйтеп барырга, дөрес әйтәме, юкмы, аларны искә төшерергә була. Һәм инде җырлар балаларның дәресләрдә үткән лексикага туры килә. Балалар өчен бик кызыклы. Алар хәтта хит булырлык җырлар. Чөнки үзем дә кисәк-кисәк шуны җырлап җырыйм, телгә кергәченнән чыкмый гына. Шул хәтле кызык, уңышлы җырлар бар. Һәм җырларны җырлатырга мөмкин төрлечә, бик тавышы каты. Артка җибәреп була, шулай тагын да җибәреп була. Сүзләрен алырга мөмкин. Җырлар белән эш төрләрен күбәйтергә, бик күп төрләр кертергә мөмкин. Менә шундый дәреслек дип әйтер идем мин сезгә. Шулай ук бу электрон сәхифәдә бар безнең эш программасы һәм әдәби укудан да эш программасы. Шулай ук алдагы сыйныфларда контроль эшләрне дә хәтта шунда куелачак. Ләкин 1-4 сыйныфлар белән таныштырып киттем. Мин сезне хәзер 5 сыйныф белән дә таныштырып китәсем килә. 1-4 сыйныфлар алар эшләнелгән башлангыч сыйныф балаларының үзенчәлекләрен күз алдында тотып, инде 5 сыйныф дәреслеге ул икенче төрлерәк яңа форматтарга эшләнгән дәреслек. Модульләргә бүленеш нәкъ шул килеш калынды. Ләкин бу дәреслектә инде җырлар юк. Балаларга башлангыч сыйныфтагы җырларны җырлатып, башка җырларны җырлатып үткәрергә мөмкин. Чөнки монда инде һәр дәрестә җырлату дигән потребность та юктыр инде. Гафу итегез рус өчен. Ләкин интерактив күнегүләр алар башка зурлар өчен кертелгән 5 сыйныфларның мөмкинчекләрен күз алдында тотып, мәсәлән, менә шулай туры китерү күнегүләре, саннарны истә калдыру, искә төшерү монда. Мәсәлән, дөрес җавапны яз, бу кайда, тыңлый һәм бала укучы үзе җавапларны шунда яза. Шулай ук дәрес шушы модуль темасы буенча видеолар монда күрсәтерме юкмы, кызганычка каршы күрсәтә икән. Бөтен мәктәпләрдә дә видеоларны карау мөмкинлеге юк, аңа ниндидер серверме, нәрсәдер җитми дип әйтәләр. Ләкин бу алдагы көннәрдә мөмкин булыр дигән теләктә калам. Карап китик бер видеоны. Türkiye'ye vardın mı? Koya olsun. Min ide oturdum, kitaplar okudum. Türkiye'de aflisun, banan, hem jiler, jimişler. Tuhtağızlar kızlar, maşı koyuyorsun o kilmeni. Azat, sen otur hele. Ne anladı? Nik, nerse buldu? Көңілсіз хабарыбыз бар. Kızlar, korkutasız bir, nerse buldu? Маша келмейді. Әйе, аның гаиләсе Самараға көшінді. Ул хәзер шунда яшәячәк. Балалар, таныш булыгыз. Бу Маша. Ул безнең мәктәпкә күчте һәм сезнең белән бергә укыячак. Сәлам, мин Маша. Сәлам. Яхшы Маша, син кер, сыйныфташларың белән таныш, тиздән дәресләр башлана. Сәлам Маша. Мин Артур. Мин бу сыйныфның лидеры. Нәрсә? Кем сиңа әйтте? Бардактагысы. Менә күргәнегезчә видеода балаларның яшь үзенчәлекләрен инде күз алдында тота, анда инде әзрәк мәхәббәт нәрсәләре дә күренеп китә, шулай бит. Ләкин шулай ук дәреснең темасын кайдалар ял иткәннәр, нишләгәннәр, җәй көне нәрсә булган, шуның турында бара. Таныш булыйк, темасына туры килә. Димәк, дәреслекнең форматын караган вакытта ул да үзгә, ул да уже урта баскыч балалары өчен каралган. Һәм монда
шундый күнегүләр бирелгән. Алар һәр дәрес, мәсәлән, бала алдына, безгә бит инде ГОС буенча бала алдына башта бурыч куелырга тиеш, нәрсә эшләргә өйрәнергә тиеш ул. Димәк, мин үзем белән таныштыра алам. Ул менә бу нәрсәне аңлап чыгарга тиеш дәрестә. Һәм бу игътибар итегез, бала һәр дәрескә үзенә бурыч куя. Мин җәйге ялым турында сөйли алам, мин җәйге каникулларым турында сөйли алам. Һәм шулай ук мәкаләләр белән таныштыру да бар, менә эш беткәч уйнарга ярый. Монда значоклар белән дип әйтим инде бирелгән, бүленгән дәресләр, уку дәресләре, язу дәресләре, тыңлау дәресләре һәм кабатлау, шулай ук тикшерү дәресләре. Һәр модульның кабатлау дәресендә балаларның, урта баскыч балаларының яшенә туры килерлек уеннар бирелгән. Алар элеккеге кичкенә балалар, яшь башлангыч сыйныф балалары кебек уйнарлык уен түгел, зур балалар өчен ярый торган уеннар бирелгән. Менә синең исемең ничек? Тиз генә үзеңнең исемеңдәге сорауларга җавап бирергә мөмкин, мәсәлән. Эш дәфтәренең форматы да үзгә, ул туры килә дәреслеккә һәм һәрбер дәрес өчен бер бит форматында бирелгән. Укытучы китабында инде монда башлангыч сыйныфларда авторлар һәрбер дәресне үзләре ничек күрәләр, шулай язып барган булсалар, монда алар үзләренең тәкъдимнәрен әйтәләр күбрәк. Нинди күнегүләр алар тәкъдим итәләр. Һәм һәрбер дәрескә алар шулай ук уеннар тәкъдим итәләр. Бирелгән һәрбер дәрескә нинди уеннар алар күрәләр, шуларны тәкъдим итәләр. Дәвам итик. Димәк, без бу дәреслекне аралашу мөхитен булдыру максатыннан чыгардык дип әйткән идем инде. Мин тагын бер тапкыр сезгә кабатлап уңай якларын әйтеп китәсем килә. Кабатлансам да тагын бер тапкыр әйтәм. Бу башлангыч сыйныф укучыларының яшь үзенчәлекләрен истә тота. Дәреслек кызыклы форматта, төсле, персонажлар образлы, дәрес темасы буенча аудиоматериаллар күп һәм аларны өйдә тыңлап карап була. Дәрес текст яки диалог тыңлап, аны тәрҗемә итүгә, андагы сүзләрне мәҗбүри ятлауга түгел, уенлы ситуациялар тудырып, аны истә калдыруга корылган. Шулай ук икенче мөһим нәрсә, УМК мотивацияны тудыручы алымнарны дәреслеккә инде салган. Аны укытучыга уйлап утырырга кирәк түгел, үзенә нәрсәдер төзеп утырырга кирәк түгел. Укучыларга тема актуаль, аңлаешлы һәм проблемалы булсын өчен яшәү ситуациясе, практик тормыш ситуациясе булдырылган, күнегүләр, рәсемнәр, биремнәр, алар барысы да кертелгән. Дәреслектә бирелгән темаларның барысы да бу таләпкә туры килә. Укучы алган белемнәрен коммуникатив аралашу мөхитендә кулланып карый, аның әйткәнемчә бу инде укучы өчен зарур. Ул аның кайда кулланыласын белмәгән килеш, бу диалогны ятлап утыру аның өчен кызык булмас иде һәм файдасыз булыр иде. Дәреслек грамматикага өйрәтүне беренчел максат итеп куймый. Моңарчы татар теле дәресләрендә без телгә өйрәтүне грамматикага өйрәтү аша башкара идек. Һәм укучыны сөйләшергә түгел, менә филологик фәнгә өйрәтә идек. Нәрсә ул исем, нәрсә ул фигыль, белмичә генә кара әле, хәзер бер сине бирәбез кирәгеңне диде. Белергә тиеш син диде, аптыратып бетерә идек балаларны. Дәреслек бу проблеманы беренчел итеп куймый, ул грамматикага күп тапкыр кабатлау һәм уен рәвешендә кертеп, грамматиканы истә калдыру күз алдында тота. Әле генә үтеп киттек без шәһәрдә дигән теманы 3нче сыйныфларым белән. Һәрбер сүзне, мәсәлән, артында, каршында, янында, аларны ишарәт белән истә калдыргачынан артында, янында, каршында,
алдында, өстендә, астында, николас калдыргачынан балаларга бу ишарат аңлашыла һәм алар сүз белән ишетә торгач, алар истә калдыра баралар. Һәм менә шундый бер ситуация сезгә дә әйтәсем килә, балаларга ишарат, алар өйрәнгәннәр ишарат белән сүзне истә калдыру. Менә бу инде бик авыр гына текст бит, инде бер яктан караганда бу зур шәһәр, шәһәрдә бик йортлар, матур биналар, киң урамнар, автобуслар, трамвайлар, машиналар йөри, балалар сөйли алсын өчен, аларга шундый бирем бирелде, алар һәрберсе бер җөмләгә ишарат уйладылар һәм шул ишарат белән сүзләрне истә калдыру өчен күләрәккә басып, без инде ишаратларны әйттек инде. Ишарат. Ишарат. Тым ахырында. Ишарат. Юк әйтмәй. Атта яңгыр Һәм бары тик ишаратлар белән ишарат дип истәлгән. Бары тик ишарәләр белән генә, хәтта диктантта яздык менә шу текст буенча. Аларның лексиканы ничек истә калдыруларын тикшерү максатына. Шулай ук менә шундый зур текстларда хәтта балалар үзләре теләп уйнап чыкты аны да. Алар ятламыйлар аны, менә тезелеп бастык, һәрберсенә берәр җөмлә, и шул җөмләне алар күрсәтеп баралар, калган укучылар әйтеп баралар, нәрсә күрсәтә ул. Бик тиз истә кала, ятлап торасы да юк. Һәм сезгә әйтеп киткән идем инде җыр дип, җыр сүзләре искиткеч кызыклы. Алар төрле темаларга, мәсәлән, бигрәк тә балаларның яраткан темалары минем тәнем җыры, ул бик кызыклы. Анда хәтта конкурслар, батллар, шундый нәрсәләр уздырып, төрле персонажларга, ситуацияларга куеп җырлатырга була. Бик рәхәтләнеп җырлыйлар. Шулай ук безнең татар сөйләмен истә калдыру өчен җырлар бик зур роль уйныйлар дип әйткән идем, тагын бер кабатлыйм инде. Укучыларга җырлар бик ошый. Мин сезгә соңрак роликта күрсәтеп китермен, ничек без ул җырлар белән ата-аналар янында чыгыш ясыйбыз. Һәм инде мин сезгә әйтергә теләгән өченче мөһим нәрсә бу төрле педагогик технологияләрне кулланырга мөмкинлек бирә торган дәреслек. Иң беренче әлбәттә сәлам дәреслеген алсак, бу информацион технология. Ул инде үзе эченә буларның барысын да алган. Укытучыга нәрсәдер эзләп, уйлап, ниндидер әйберләр уйлап утырасы юк. Белгәнегезчә, информацион технология ул заман таләбе. Дәресләрдә информацион технологияларны куллану безнең өчен бик кирәкле нәрсә, чөнки ул белем бирү чыганагы булып тора, дәрес материалын югары күрсәтмәлелек белән тәкъмин итә, укучының шәхси сыйфатын ача, диагностика, контроль, үз контроль дәрәҗәсен камилләштерә, төрле дәресләрнең үзара бәйләнешен булдыра. Дәрес укыту формаларын һәм ысулларын төрлеләндерә. Сәлам ОМКсы интерактив дәреслек буларак бу функцияларның барысында үти. Шуңа күрә без аннан рәхәтләнеп куллана алабыз. Укытучының шулай ук дәрескә әзерлеген күпкә җиңеләйтә дип әйткән идем инде. Бу да бик мөһим хәзерге вакытта, шулай бит. Дәресләрдә без төрле аудио-видео материаллардан, диалоглардан, презентациялардан рәхәтләнеп, интерактив уеннардан күргәнегезчә рәхәтләнеп кулланабыз. Ләкин информацион технология үзе генә ул бер нәрсә дә башкара алмый. Әлбәттә, моңа килеп кушыла коммуникатив технология һәм ул инде аның эченә салынган дип әйтер идем. УМКда шулай ук проблемалы укыту, шәхесне үстерүгә юнәлтелгән һәм уен технологияләрдә актив кулланышта йөри. Һәм иң тукталып китәргә теләгән әйберем бу уен технологияләре. Уен технологияләрен без төрле максаттан кулланабыз. Ул мавыктыргыч, коммуникатив, диагностик һәм сәлам дәреслегендә бирелгән уеннар, алар бүленәләр берничә төргә. Мәсәлән, әле өйрәнелмәгән татар лексикасын үзләштерергә ярдәм итә торган уеннар. Сезнең белән без аларны уйнап та китербез. Бу кайтаваз уены, кем беренче уены, нәрсә юк уены һәм башкалар. Шулай ук өйрәнелгән лексиканы истә калдырырга ярдәм итә торган уеннар.
пинг-понг, кунак килү, таможня, фоторобот, һәм башкалар. Грамматик кагыйдәләрне кызыклы формада истә калдыру өчен уеннар, оркестр уены, син кем, мин кем уены, кайнар бәрәңге уены һәм башкалар. Грамматик формаларны җөмләдә сүзләр бәйләнешен һәм җөмлә төзү күнекмәләрен ныгытырга ярдәм итә торган уеннар. Кәләпүш, ябала, кары еме һәм башкалар. Шулай ук сәлам дәреслегендә тәнкыйди караш формалаштыручы укыту алымнары да кулланыла. Бу алым белән эшләгәндә телне уен, хәрәкәт белән өйрәтәбез. Бу төр уеннар вакытында баланың берсе дә читтә калмый. Алар барысы да бергә шушы уенны уйный. Дәресләр укытучы һәм укучы арасында хезмәттәшлеккә нигезләнә. Укучыларны эшкә этәрү, кызыксындыру максатыннан эш күбрәк төркемнәрдә оештырыла. Шулай ук без сезнең белән ул уенны да уйнап карарбыз. Сезгә сәлам дәреслеге белән эшләмәсәгез дә ул уеннар кирәк, алар бик кызыклы баралар. Шуңа күрә файдасы тиер дип уйлыйм. Мондый уеннардан безнең пышмаклар, тышкы эчке түгәрәк, сайлап ал, парлы уен һәм башкалар. Умыканың тискәре уңай якларын санап киттем, менә нәрсә дә аның тискәре яклары дигән сорау куела бит инде. Шулай бит. Бу логика буенча куелырга тиешле сорау. Мин үзем бу дәреслекнең патриоты буларак, әлбәттә, альтернатив бу дәреслеккә хәзерге вакытта бернинди дә дәреслек белмим. Нинди дәреслек бар, шушы дәреслекне алыштырырлык. Хәзергә әле бу дәреслекне күрмим. Шуңа күрә әлбәттә мин үзебезнең дәреслектә бик күп уңайлы моментлар күрәм. Ләкин чыгышлар ясаган вакытта шундый сорау бирергә туры килә, кешеләр сорау ишетергә туры килә. Еш кына әйтәләр, интернет юк икән, без дәреслек белән эшли алмыйбыз инде, все, биттек, үлдек диләр. Бу дөрес түгел. Бер генә дә дөрес әйбер нәрсә түгел. Чөнки дәреслек ул интерактив дәреслекнең булуы, ул бик яхшы, әлбәттә, ул дәресне бизи, ачып куйдың, бик яхшы, матур. Ләкин бит дәрес ул интернетта бармый. Дәреслектә балаларның кулында дәрес бар, укытучы кулында укытучы китабы бар, нинди күнегүләрне эшләп була. Аудионы тыңлатып булмыймы? Укытучы рәхәтләнеп үзе укый аудионы. Аның өчен бернинди дә интернет кирәк түгел. Шулай бит, укытучы китабы укытучыда бар. Шуңа күрә мин бу сорауны әлбәттә аңлап бетермим. Шундый нәрсә әйткәнгә. Бу инде бик күп еш ишетә торган әйберем. Хәзер бит инде безгә караганда да яшьләр, яшь укытучылар, алар алга киткән укытучылар, хәзер бит инде телефоннан да интернетны ләшеп була. Шулай ук инетма нәрсәдер йөртәләр, аларны да алып килергә мөмкин. Дәрес менә бер шундый момент туры килә, мәктәптә дә зависает дип әйтәм инде русча. Зависает итә, мәсәлән, җыр кушылмый. Җырга күбрәк интернет кирәктерме, белмим, кайбыракта кушылмыйча куя, шулай асылынып тора инде. Балалар басалар да рәхәтләнеп җырлыйлар. Ул укытучының үзеннән тора, менә компьютер керми, балалар нишлибез икән дисәң, алар әйдәгез җырлыйбыз, без бит беләбез дип, безләр үк җырлап җибәрәләр. Һәм инде сез анда аларны менә ымсындырып, тагын да алар бу ситуацияда юл эзлиләр. Аларга сез юл күрсәтәсез, килеп чыга, нишләргә икән дигәченнән. Дәреслектә бу җырлар бирелгән. Әгәр дә бер тапкыр тыңлаган икән, инде алар аны отып калалар. Киен музыкасын ачалар да җырлыйлар. Һәрбер дәреслектә безнең бирелгән. Шуңа күрә мин монда зур проблема күрмим. Башка кире тискәре яклары дәреслектән бер дә әйтә алмыйм, ләкин дәреслекне тагын да алгарак җибәрү өчен күбрәк эшләнсә, мин бик риза булыр идем. Чөнки безнең шундый техник, бездән тормаган сәбәпләр бар. Шулар аркасында без дәреслек тоткарланган өлешләре бар дип әйтер идем. Менә нәтиҗәсенә килгәндә, укыту нәтиҗәсенә килгәндә, без бит инде һәрбер нәрсәдән нәтиҗә чыгарырга тиеш. Безнең укучыларыбыз дәресләргә теләп йөриләр. Алар татар теле дәресен яраталар.
иң мөһиме шулдыр дип беләм. Безнең дәресләребездән бер генә укучы да, менә 3нче ел бер генә укучы да безнең дәресләребездән рус телен өйрәнергә китмәде. Монда минем коллегам Аналия Ильгамовна дәреслекнең авторы. Шуңа күрә мин инде гел аңа карыйм. Шулай бит, Аналия Ильгамовна, бер генә укучыбыз да китмәде. Һәм хәтта быел 1нче сыйныфка килгән балалар, алар ата-аналар, алар сәлам дәреслеген сорап килделәр. Алар ишетәләр, беләләр. Һәм тагын шундый бер мөһим нәрсә, әлбәттә, ата-аналар белән бик бәйләнештә булырга кирәк. Алардан ярдәм сорарга курыкмаска кирәк, ачык булырга кирәк. Мәсәлән, минем генә дип түгел, без бергә эшлибез. Безнең барлык укучыларыбыз да эш дәфтәрләрен сатып алды. Бернинди 160 сумнан бернинди без алмыйбыз дигән сүз булмады. Без алардан дәреслекләр 4нче сыйныфка дәреслегебез чыгып җитмәде хәзерге моментта. 4нче сыйныфның дәреслекләрен безгә распечатывать итеп ата-аналар әзерләп бирәләр. Әлбәттә, бу укытучыдан да тора торган нәрсәләр. Шуңа күрә сезгә хәзер үземнең укучыларыбызның чыгышын күрсәтеп китәсем килә. Сез әйтерсез, мин аны балаларның ничек теләп, бу ачык чара түгел, бу безнең балаларыбызны ел сайын, ел ахырында без һәрбер сыйныф белән үзебез сыйныфтан тыш чара әзерлибез. Бу әти-әниләргә балаларны күрсәтү өчен. Һәрбер сыйныф белән, менә быел инде 4нче сыйныф була, 4нче сыйныфка кадәр күрсәтәсе була инде. Чөнки моның нәтиҗәсе бик зур. Балалар үзләре теләп, бик яхшылап, рәхәтләнеп күрсәтәләр. Күрсәтмим әле. Урман зур, бик матур. Урманда хайваннар яши. Әнә, кечкенә кәрпә йөгерә. Әйдәгез, карыйбыз. Вай, бу нәрсә тәрәнкә. Менә балалар, күргәнегезчә, без дәресләрне бу чарада biz bir нәрсә дә уйлап тапмадык. Бу дәресләрдә бирелгән темалар, анда әкиятләр өйрәнелә, җырлар өйрәнелә, балалар, рус балалары. Рус телле балалар. Хәзер инде рус телле генә 4нче сыйныфларда безнең рус телле балалар гына утыра. Ләкин ох ти, шик сүндерегә. Хәзерге вакытта татар төркемнәре өчен дәреслек шушы сәлам дәреслеге үрнәгендә чыгарга тиеш. Ләкин әле ул чыгып җитмәде, аның өстендә эш бара. Апробация булачак. Әле дәреслек килмәде, яңа елдан соң булачак әйе. Тагын рус төркемендә эшләү? Юк. Бу программа әйе. Бу рус төркемендә укучы балалар өчен. Ләкин без дәресләрдә зур сыйныфларда да менә уеннарын, аннары соң җырлары бик уңышлы. Сезне дә җырлатып карыйбыз әле без Алла бирсә. Хәзерге моментта да без алга менә 3нче сыйныф, бу 2дә идалар, хәзер 3нче сыйныфта хәтта эмоциялар белән Лилган янына килеп, әле әйтәм, җыр кабынмады. Компьютер завислы мәйтәм. Шуңа күрә җырлатып булмады балаларга. Балалар бастылар да, җырладылар да, безгә әйтәләр. Менә монда без алга дигән җыр бар анда хәзер. Так, шәһәрдә. Бик кызык кына җыр, мәсәлән,
балалар шушы җырны өйрәнгәндә инде миңа үзләренең фикерләрен әйтеп, ничек алар сәхнәдә бу җыр астында ничек йөрәячәкләр, нишләтәчәкләр, автобуска утырып ничек алар күрсәтәчәкләр, инде аны уйлап бетерделәр. Әле мин җырны өйрәтергә дә өлгермәдем. Шуңа күрә балаларны үстерү өчен, аларның теләкләре булсын өчен, әлбәттә укытучының үзенең дә аларга тырышлыгын күрсәтергә кирәктер дигән фикер әйтәсем килә. Укытучы шәхесеннән башка бер генә дәреслек тә алга китә алмый. Ләкин безнең дәреслекнең нинди генә укытучы булса да бик күп уңай яклары бар. Бик күп укытучы эшен җиңеләйтә торган яклары бар. Хәзер сезгә нинди уеннар уйнатыла икәнлеген миңа башта әйтегез әле, сез кайсыларыгыз сәлам дәреслеге белән эшлисез? Яхшы. Безнең логин пароль белән генә кирип була. Менә минем монда үземнең логин Хамзия Хус дигән менә монда тора. Анда укучылар чыгу, укучылар исемлеге бирелгән мәсәлән. Сәлам дәреслеге белән эшли башлаган укытучыларга бу логин белән парольне район методистлары тапшыра торганнар, ләшә торганнар иде. Быел да шулай булыр дигән уй бар, ләкин төрлечәрәк булып куя. Әйдәгез без сезнең белән хәзер уен уйнап алыйк, аларак күчсәгез әйбәт булыр иде. Сез бу уеннарның ничек үрелеп барганнарын һәм үзегезгә дә кулланырга мөмкинчелек булганнарын әйтеп китәсем килә, шулай бит. Димәк, без әйткән, алгарак утырыгыз кызлар. Димәк, әйткән идем, менә шушындай флеш-карталар бар дип, сезгә бу флеш-карталар белән кайта аваз уенын балаларга әйткәнчә тагын бер кабатлыйм, ишетү алымнарын безгә яхшыртырга кирәк, шулай бит. Мин сезгә бирмәдем, әйме? Беренче ул кайта аваз уены бик яхшы, бик уңышлы уен. Авазларны ишетү бигрәк тә беренче сыйныфта, 2нче, 3нче, 4нче сыйныфларда да кулланырга була. Бала кирде ди, онытты ди, син аңа күрсәтеп аласың, исенә төште, истә калдырды. Кайта аваз уены кабатлыйбыз. Әйдәгез сезне белән кайта аваз уйныйбыз. Мин әйтәм, сез кабатлыйсыз. Күлмәк, күлмәк, итәк, чалбар, тун, иттек, пәлтә. Башлангыч сыйныф методикасын өйрәнгән укытучыларыбыз белә инде, бу бик мөһим нәрсә. Төрле тавышларга, төрле интонация белән әйтү сүзләрне балалар өчен бик мөһим. Шулай бит. Димәк, сез аларны бер генә үзегезнең бер однотонный тавышыгыз белән генә әйтеп, шуны истә калдырмыйсыз. Төрле тавышлар белән, төрле ситуацияларга куеп, башлык дип менә шундый интонациялар белән уйнап, балаларга истә калдыруны яхшыртасыз. Икенче яхшы уен сүзләрне истә калдыру өчен шушы флеш-карталар белән бу пинг-понг уены. Пинг-понг уены тиз-тиз җавап алынырга тиеш. Баштагы вакытта шулай да ярый, аннары авыррак мәсьәләләргә алып барып җиткезәсең. Мәсәлән, инде 4нче, 5нче сыйныфларда ул сүзгә сыйфатлар уйларга, я булмаса бу сүзнең кая кулланыласын әйтергә. Мәсәлән, әби, гаилә, көндәлек, мәктәп, шундый сүзләрне дә әйттерергә мөмкин. Аның үзегезнең фантазиягызга карап, аны төрлечә үзгәртергә мөмкин бу уенны да. Бер генә төрле уйнатырга түгел, мәсәлән. Мин инде күбрәк дәрес башында бу уенны тиз генә уйнатып китәм. Мәсәлән, җәй түгел, кыш түгел, җәй түгел, яз, чалбар түгел, күлмәк түгел, итәк, һәм лавушкаларда ештырып алырга мөмкин. Мәсәлән, чалбар түгел, балага инде сез әйтергә тиешсез. Мәсәлән, ул карап тора инде, чалбар, сез инде аңа әйтергә тиешсез. Юк, дөрес түгел,
Мин инде ишарә белән йөрәм, ишарә белән әйтәчәкмен. Юк, дөрес түгел, бу чалбар дип әйтергә тиеш була инде ул. Шундый бер генә форматта алып бармыйсыз, ниндидер ловушкаларда оештырасыз, мәсәлән. Бу димәк пинг-понг уены булды. Һәм бик кызык уен, ул кем беренче уены, моны бик теләп уйныйлар, уйнатыгыз балаларыгызга. Мәсәлән, 3 кеше чыгып баса, тис, бастык, кем беренче? Монда ишегездә чыгып басасыз. 2-не бастырсаң да була, 3-не бастырсаң да була. Ләкин тәҗрибә белән килә, балаларыгыз беренче сыйныфларга уйнаткан вакытта кычкырып җылый башларга мөмкиннәр. Шуңа күрә әзрәк бер төрлерәк уровеньда булганрак балаларны сайларга кирәк. Һәм әзрәк изадет итәсез килгән балаларны монда басыгыз. Мин күрсәтәм, кем беренче? Мин күрсәтәм, сез алга атлыйсыз бер адым. Берәм генә рәттән. Итек. Бәлдә. Башлык. Юк инде, син калдың бит. Башлык, бер уровеньга. Туктагыз әле, сез нишләп уйный белмисез соң? Сез әйтәсез бер адым алга, әйтә алмыйсыз, каласыз. Яхшы? Бияләйләр. Ага, рәттән әйтмисез, бер үзегезгә әйтеп бармыйсыз инде, рәттән әйтәсез. Сіз әйтәсіз, кем беренче бездә билсә, беренчесе булырга тиеш, кем беренче әйтә ул чыга. По очереди түгелдер бит. Юк, по очереди әйтеп барасыз. Сез бит бер үк сүзне әйтәсез. Мәсәлән, бу укучы алга атлады, белде. Икенчесе белмәде, ул урынында калды. Аңа чират җитте, ул икәү дә башырга мөмкин, 4тәү дә бастырырга мөмкин. Юк, хәзер аңладык инде. По очереди әйтергә тиеш икән бит. Чиратлашып, менә сез Мин белмим бу нәрсә. Бу җәй. Белмисең, каласың урынында. Җәй. Мин шуны әйтәм. Юк инде, сиңа икенче сүз бирәм, ул җәй әйтте. Сезгә икенче сүз бирәм. Яз. Аңлашылдымы бу уен? Аңлашылды. Уйныйбыз аңлашылганчага кадәр. Басыгыз бер рәткә. Мөмкин, чтоб алар не по очереди, а одновременно. Кем әйтә тизрәк, ул беренчерәк. Алар бөтенләй рәхәтләнеп әйтәләр. Аның биттеге артта каласы килми, ул әйтә, мин дә әйттем ди. Аннары соң бит кычкырышуга кала, рәттән әйтергә кирәк. Уен һәр вакытта да ул бер калыпка салынырга тиеш. Сез анда ул булайга бырылала дигән нәрсә калдырырга тиеш түгел, сез аңа конкрет булырга тиеш таләп. Әгәр дә аңа конкрет булмый икән, инде балада ул җылауга кадәр барып җитә, истерикага кадәр барып җитәргә мөмкин. Аннан соң икенче кеше әйтә, сез икенче рәсем. Әйе. Күлмәк. Күлмәк. Булар күшәләрме соң? Юк инде, күчмиләр. Белсәләр күшәләр, сезнең. Мин белдем, күчтем. Чалбар. Белмәгән әйбергез юк инде монда, нишләтим икән соң инде сезне? Тунмы? Тун. Итек. Белмәгән булып кыланыгыз инде. Бердә икеле дуэшник буласыгыз килми. Чалбар. Бияләйләр. Бияләйләр. Кем беренче килеп җитә, шул җиңүче була инде. Һәм әлбәттә җиңүчене мактыйсың, син бик яхшы дисең. О, шәп, син бик яхшы. Аны һәрбер җиңүчене генә түгел, һәрбер эш өчен балаларны мактарга кирәк. Шулай бит, булай гына калдырып булмый. Уен исеме кем беренче дип аталды. Бик яхшы уен, оркестр уены. Баштагы вакытта беренче менә шундый таяк ясадым. Дирижерның таягы нинди буласын белмим инде мин. Нәрсә булганын балаларга бик ошый. Оркестр уены. Ул бит инде тиз бара. Дөрес сорау бирәсез сез, мин сезнең сорауга җавап бирергә тиеш. Чөнки инде ул минем тәҗрибәм аша үткән. Балалар һәрберсе дә уйныйсылары килә. Мин сезгә һәрберсе уйный торган уенда күрсәттермен әлбәттә. Ләкин сез алдан әйтеп куярга тиеш, сез менә бу уенны сез ничә тапкыр уйныйсыз, ничә
балага кадәр. Әгәр дә инде, мәсәлән, сез кибет уйныйсыз икән, аны бер тапкыр уйныйсызмы, 2 тапкыр уйныйсызмы? Һәрбер дәрестә шулай кабатлатырга кирәк. Алар менә мин кичә четверг көнне, сез булдыгыз минем дәрестә, четверг көнне Фәния Камиловна булды, четверг көнне дәрес бирдем. Балалар курка калдылар. Мин инде күрәм күзләреннән шулай шыпырт кына утырдылар. Ә инде җомга көнне безнең үз дәресебез булырга тиеш иде. Мин җомга көнне дәрескә кердем. Балалар яналар, миңа белгәннәрен күрсәтәселәре килә. Ул шул хәтле кызык барды, һәм әлбәттә монда укытучы, сыйныф җитәкчесенең булуы да бик шарт. Ул минем дәресләремдә һәрвакыт утыра, артта утырып тора. Мин аны үзем сорыйм утырып торуын. Чөнки балалар өчен сыйныф җитәкчесе ул аларның икенче әниләре. Алар аңа күрсәтәселәре килә, белдертәселәре килә. Укытучылар бит инде вакытта куркып сыйныф җитәкчесен чыгарып җибәрәләр. Миңа аның утыруы, мен үзем сорыйм. Ашык дәрескә дә сораган идем, кеше күп булгачыннан ул чыгып киткән. Балалар ул булса тынычрак хис итәрләр иде дип. Һәм без инде рәхәтләнеп дәресне бирдек. Һәм ахырдан бер кызым шул хәтле иттереп җылый башлады. Ул Ләйсән исемле кыз. Ул инде ашык дәрестән соң шулай күз яшьләнгән иде. Ләйсән булгачыннан ул бит татарчаны яхшырак белә, башка балаларга кадәр караганда. Мин инде сорамаска тырышам андый балалардан. Ашык булмаган дәрестә бигрәк тә сорамаска тырышам. Ашык дәресләрдә дә Ләйсән дип әйткәченә аңлашыла бит инде яхшы җавап бирә ала торган бала икәнлеген. Менә мин аңа шундый бонус әйттем. Син бик яхшы татарча беләсең дидем. Һәрбер нәрсәгә балага җавап табырга кирәк. Күз яшьләре белән җылады, бик кат иттереп. Безнең чирек ахыры җитә, триместр ахыры җитә. Триместр ахырында син дәресләрдә игътибар белән мине карап утыр, син укытучы булачаксың дидем. Әле бер дәресне алып барырлык булмасмы әйтәм, ләкин дәреснең яртысын син алып барасың инде дидем. Чөнки алар минем дәресне алып бара алырлык. Һәрбер уенда без буларны уйнатабыз. Ул бит инде бала уйната ала, ул уеннарны. Ул бит мине татарча ишеткән, аларны әйтә ала ул. Шуңа күрә мин менә шулай. Һәрбер балалар акчасында эшлибез. Без мәсәлән язып барабыз. Кем тактага чыкты, кем уен уйнады, кем интерактив тактада эшләде. Икенче дәрестә бу балалардан сорамыйбыз, икенче балалардан сорыйбыз. Алар шул законны беләләр, шуның белән килешәләр, шуңа күрә бу очракта берсе дә обижаться итми. Сез молодец. Мин элгерә алмыйм инде балаларның кем чыгып, нинди уенны безнең, чөнки уенга кадәр дә уйналырга мөмкин. Алар бит инде тиз уйнаныла торган уеннар. Әйдәгез оркестр уенында аңлатып китим. Оркестр уены бу авазларны ишетү өчен, шулай грамматик структураларында истә калдыру өчен, лексиканы истә калдыру өчен дә уйналына торган уен. Сыйныфка карап аны катлауландырырга мөмкин. Менә бу икенче сыйныфымда мин мәсәлән аларны бу юлы уйнатмадым. Алар инде җырлап әйтәләр сүзләрне, төрле интонация белән ишетү өчен. 4-нче И сыйныфымда анда 2 генә кыз, барысы да малайлар. Алар өчен инде бу бераз рок шикеллерәк килеп чыга. Шулай ук 3-нче сыйныфта хәтта рок иттереп җырлый торган малаем да бар. Балаларга сез әгәр дә бирәсез икән этәргеч, алар сезгә караганда без ялып торырга мөмкин. Ләкин менә беренче тапкыр сез ялмыйча эшлисез икән, ул инде камилләштерә. Бу инде мин дирижер, сез музыкантлар, кем ничек яхшы җырлый, көй чыгара, кем җавап бирергә тиеш буласы. Менә бу очракта. Әйе. Нәрсә? Төрле ниләр. Нәрсә дип төрле ниләрдә әйтсәгез дә яхшы. Алар шулай үзләре дә инде икенче сыйныфта мәсәлән алар инде моны уйныйлар, кем, нәрсә, нинди дип кенә түгел, инде сораулар белә. Син кайда яшисең? Мин Казанда яшим дип кенә җавап бирә инде ул. Казанда дип кенә түгел. Чөнки ничек өйрәттең, шул калыпка шулай җавап бирә. Шуңа күрә балаларыгызны менә шундый бер үстерү
нәрсәсе дип булып тора, уен булып тора. Уенны шулай ук әйткәнемчә катлауландырып була, сорауга җавап шикелле бирергә мөмкин. Рус балаларына бигрәк тә безнең сорау бирү бик авыр. Алар сорауны үзләре бирергә авыр. Шуңа күрә менә аны үзгәртергә мөмкин. Мәсәлән, әби, син сорау бирәсең. Әби, нинди, дигән инде кем, әбигә кем сорау куела. Булырга мөмкин, ләкин юк, сорау бирергә, сүзгә сорау бирергә, өйрәтергә, сүзгә сорау бирергә. Аларга бит инде ул авыр, алар бит сораулары аларның бер якта аңнарының, сүз икенче якта. Шуңа күрә менә бу грамматик структураларны истә калдыру өчен бик яхшы күнегү. Калдымы исегездә? Яхшы. Журналист уенны инде ул бик примитив, ләкин мин үзем шулай журналистны инде уйната торгансыздыр дип беләм. Шулай бит журналист уены бик примитив, ләкин журналист мин инде аны шулай уйнатам, алар үзләре сайлыйлар кем журналист була, кем интервью бирә, һәм һәрбер дәреснең башында кабатлатып китү өчен сүзләрне бик уңайлы. Синең исемең ничек, сиңа ничә яшь, менә ул структуралар бит инде һәр вакыт кирәкле структуралар, шуларны кабатлату өчен бик кирәкле күнегү. 5 сорау бирәләр инде алар, 5 сорау бирсәләр, аларның җаваплары 5 сорауга да җавап бирсәләр, җаваплары булган дигән сүз. Әйдәгез, мин сезгә түгәрәк уеннан уйнатып киттем. Алдагылар. Без соңрак башладык. Битеримме? Сезгә кызыкмы? Мен ике кызык кына уенны гына күрсәтеп алам. Дәрестә бик җырлатып алыр, биетеп алырмын дигәнем сезне. Җырларны ничек истә тиз калуларын күрсәтермен дигән. Димәк, беренче бик уңайлы бирем, аны бөтен төрле дәреслек белән дә эшләп була торган уен, бу чылбыр уены. Ул дәрестә бит инде без калыплар өйрәтәбез. Мәсәлән, уенчыклар темасына мин уйнарга яратам. Мин күлмәк киям дип әйтергә бит инде авыр. Менә ачык дәрестә, мәсәлән, мин кыш көне, җәй көне нәрсә киям дигән сүзләрне әйтергә кирәк иде. Чылбыр уены ул менә шулай дәвам итә. Мәсәлән, тиз генә уйнап алабыз, әйдәгез. Мин кыш көне күлмәк киям, ә син кыш көне нәрсә киясең? Мин кыш көне тун киям. Дәвам ит. Гафу зинһар. Балаларның сүзлек запасларын арттыру өчен менә моны катландырырга кирәк. Бик яхшы, мин бик куймадым бисә. Гафу зинһар. Рәхмәт. Бик яхшы. Дәвам ит. Рәхмәт. Син җәй көне нәрсә киясең? Мин җәй көне күлмәк киям. Или кабатландым инде. Син үзең турында әйтәсең. Бу чисто шәхси. Җәй көне күлмәк киям. Билге куйсын инде сиңа. Бик яхшы, афәрин. Рәхмәт. Дәвам ит. Син нәрсә? Разрешение бир, ул бит дөрес җавап бирде. Дәвам ит. Дәвам ит. Уялмагыз инде, сорадылар бит синнән җавап бирегез. Җәй көне нәрсә киясең? Бала уйлый. Уяла бала. Мин җәй көне куртка киям. Җәйләр салкын шул безнең. Яз көне диде. Ой, мин җәй көне дидем. Ярар, борчылмагыз. Менә чылбыр эзелмәсен өчен бик вакытны ала, ләкин шундый бик тә файдалы күнегү. Минем безнең сыйныфтар зур булган вакытта авыррак бара. 18 бала бар, мәсәлән, 3нче сыйныфта. 12 бала белән бик тиз кабатларга мөмкин. Һәрбер бала кабатлаганнан соң бу бит инде авыр структура истә кала. Чылбыр миңа килеп җитәргә тиеш. Бу апайым бик ялчан апайым булды. Миңа бирегез инде сорау. Миңа бирегез. Юк, аңладылар бит инде уен. Üzülürгә тиеш, üzülми инде, алар бит инде төзәтәләр. Начар, яхшы дип билге куялар бит инде алар үзләре. Бер үк сорауны бирәләр, ләкин һәрбер бала бит үзенчә җавап бирә. Һәм
уйнап карагыз, балаларның фантазиялары бик зур, алар төрле җаваплар бирәләр. Мәсәлән, яшелчәләр темасын үткән вакытта файдалы, файдасыз дигән төшенчәне кертү өчен шундый сорау биргән идем. Анда башларым ярыла дип торам. Мәсәлән, Coca-Cola файдасыз, кишер файдалы. Менә шуны нәрсә файдалы, нәрсә файдасыз дип сорау бирәләр. Алар гамбургер файдалы дип утыралар инде шулай, ни дип. Алар безнең шикелле уйламыйлар, алар икенче төрле уйлыйлар балалар. Аларның бик күп. Хата җибәрә икән, ул инде алар кабатлыйлар аны. Битем хата, алай хатасыз әйткән балалар юк. Тырышалар. Чөнки җавап бирәсен ишетеп утыралар бит алар. Ләкин укытучыга кайтарырга кирәк. Әйе, чөнки укытучының фикере бит инде аларга туры килә. Мин инде бу чылбыр уенында, мәсәлән, сездән шулай шуңа күрә килкеле итеп куйдым, ачык дәрестә уйнаттырдым бит әйме. Мин җәй көне тун киям дидем дә инде изилеп төшеп калды. Балалар да кайберләре бик сирәк кенә, ләкин кызганычка каршы бик сирәк кенә, алар поддерживать итәләр үзләрен. Башкаларына андый сорау бирмиләр. Мин инде шундый сораулар биреп инде, юк, дөрес түгел, Хәмзә Хәмбеловна, сез җәй көне күлмәк киясез дип әйтергә тиеш була инде. Шундый кызыксындыру чарасы, проблеманы чишү бит инде бу шулай бит, проблемалы булырга тиеш дип әйтәбез бит инде дәресләрне. Пышмак уенында шулай уйнатып китәргә мөмкин. Пышмак уенын аңлатып кына китәм. Минем вакытым чыккан икән, тоткарламыйм. Түгәрәк уенын аңлатып китәм. Пышмагын да аңлатырмын. Пышмакка әйберләр дә алып килгәнем. Мәсәлән, пышмак уенын төрлечә уйнатырга була, түгәрәк уенын төрлечә уйнатырга була. Мәсәлән, бер нәрсәсез 1-2-3 басабыз. 1-2-3 урындыкларны рәтлибез. Без инде өйрәнгән урындыкларны алар үзләре артыннан рәтләргә тиешләр инде. Урындыкларны рәтлибез. 1-2-3 түгәрәккә басабыз. Шуннан түгәрәккә бастылар, инде әйдәгез басыйк. Күренсен өчен. Икәү дә ярый иде, икәү, өчәү, Альберт киләйде. Монда күп дип белеген. Бастык, аннарысын түгәрәк булды, ләкин түгәрәк бит әле кемнән башларга икәнен белмибез. Укучы бит инде кайгырып торырга тиеш түгел, шулай бит. Миннән сорамаса ярар иде, мин башламасам ярар иде. Кайберсен башлыйсы да килә. Шуңа күрә монда инде санап җибәрсәгез була, санау әйберләрен кертү, балаларның ишетүләрен күбәйтә. Мәсәлән, әлчи, бәлчи, әни, күлмәк, үлчи, сайыскан, чыпчык, син кал, син башла. Синнән башладык. Һәм менә бу структураны утырып эшләгән чылбыр уенын сез инде монда да кабатлата аласыз. Нидә дә булса темага, мәсәлән, мин йортта яшим, син кайда яшисең? Син үзең сорау уйла, син үзең сорау уйларга мөмкин, дәвам итәргә мөмкин. Әгәр дә инде син үзең сорау бирерлек бала булмасам, укытучы дәрес темасы буенча сорауны бирдереп җибәрергә мөмкин. Аңлашылды? Һәм чылбырдан җавап бирә алмаган бала чылбырдан чыга бара инде. Кем кала? Мин аны катлауландырам. 3-4 сыйныфларда кем кала? Мәсәлән, бик күп нәрсәләр эшләтеп була бу түгәрәктә, сораулар бирдереп була, фигыльләрне истә калдыру өчен, мәсәлән, пантомима уйнатып була. Мин әйтәм инде, мәсәлән, мин ашыйм, бик яхшы. Ул күрсәтә икенче балага. Әгәр дә инде балаларыгыз ул дәрәҗәдә түгел икән, сез инде үзегез күрсәтеп әйттереп бара аласыз. Мәсәлән, мин сезгә әйткәнем, һәрбер нәрсә ишарәт, карыйм әле бу сүзне сүзлектән. Һәрбер нәрсә, мәсәлән, син тыңлыйсың. Менә грамматик структураны истә калдыру өчен бу бик яхшы нәрсә. Мин син улны, мин инде аларга башта әйтәм инде, татар теле шул кадәрле үзе әйтеп тора торган тел, подсказкалары бик күп, тыңларга гына кирәк. Сез мин тыңлыйсызмы дип инде әйтәм дә инде. Алар инде тыңлыйлар, ялгышмыйлар. Мин
Мәсәлән, ашыйм дип буталалар бит инде, мыларны куша алмыйлар, шулай итеп торасың инде. Син, мәсәлән, җырлыйсың дип. Шуңа күрә түгәрәк бик яхшы уен уйнатыгыз. Төрле структураларны, төрле конструкцияларны кертергә мөмкинлек бирә торган уен. Шулай ук түгәрәк парлы уен, бик яхшы уен. Парлы уенны төрлечә уйнатырга мөмкин. Парлы уен, мәсәлән, ләшеп чыгасың шундый карточкалар, алар музыка астына йөриләр һәм үзләренең парларын эзләп табырга тиеш булалар, мәсәлән. Әгәр дә инде мәсәлән, тема буенча, менә монда минем ясалган карточкаларым бар, аларны ясап тормадым. Мәсәлән, тема буенча шундый карточкалар 6 сорау, 6 җавап. Балалар санынча эшлисең инде. Аларны ләшеп чыгасың да, алар җырлыйлар, бийләр, парлы уенда. Уйнатып караргамы сезгә? Сез генә күрдегез. Сингапур дип бар инде, барысы да бар. Әйтәм бит, монда бөтен технологияларда кулланылган. Бу туган көн модуле, бәйрәмнәр модулендә кулланыла торган уен. Шул вакытта ясалган иде ул. Алар мәсәлән үзләренең сорау һәм җавапны табалар инде үзләренең. Чыршы уенчыклары нинди? Ул шул йөргән вакытта үзе табырга тиеш була инде. Музыка астына йөргән вакытта табырга тиеш була. Иптә җавабын табырга тиеш була. Инде әгәр дә мондый ук авыр нәрсәләр кертмәсәгез, бу җиңелрәк алар өчен. Мөмкин музыка астына йөртергә, мәсәлән, киемнәр темасында анда җыры да шундый яхшы, балалар парлашалар, үзләре кем белән тели. Күбрәк булары ни өчен кирәк? Булары ни өчен кирәк? Балалар күбрәк үзләренең иптәшләре белән парлашалар. Мәсәлән, бергә дус булганнар белән гел парлашалар. Әгәр дә инде сез ул парларны айырасыгыз килә икән, менә шундый уловкалар табырга мөмкин. Инде андый теләк юк икән, алар үзләренең парлары белән күбрәк парлашалар, бер-ике тапкыр очрашырга да мөмкиннәр. Парлашалар, шул Сингапур методикасы шикелле, һәм җавап бирәләр. Кемнең буе кыска, шул җавап бирә, кемнең чәче озын, шул җавап бирә, һәм башкалар. Һәм икенчесе мәсәлән, әйдәгез, мәсәлән, Фәния Камиловнаның буе кыскарак, ул җавап бирә. Кыш көне нәрсә кияләр? Кыш көне тон кияләр. Тагын дәвам итәргәме? Юк, син кыш көне нәрсә киясең? Гафу. Мин кыш көне тон киям, итек киям, башлык киям, бияләйләр киям. Бик яхшы. Сез инде бу укучыдан сорамыйсыз, чөнки ул җавап бирде. Тегесе тыңлады. Сез сорыйсыз тыңлаган укучыдан. Мәсәлән, сез тыңладыгыз ди, гафу исемегез. Гөлназ. Фәния кыш көне нәрсә кия? Фәния кыш көне тон кия, итек кия, башлык кия, бияләйләр кия. Әйе. Менә балалар ялгышалар икән, сез инде уен ситуациясе белән әйтеп җибәрәсез, инде алар күлмәк кия дип әйтергә мөмкиннәр, яки чалбарларын әйтмәгән булырга мөмкиннәр. Шундый моменталь кертеп җибәрергә мөмкин. Шымак уены вакыт модулендә бирелгән, һәм һәрвакыт мен шул уенда аны кертеп җибәрәм. Анда саннарны кабатлау да булып бара ул балаларга. Аннан соң вакытта менә бу көз, яз, җәй, кыш бик авыр бара торган темалар балалар өчен. Без өйдә бит инде бу темаларны, бу сүзләрне, бу лексиканы кулланып балалар, хәтта татарча белгәннәре дә бик кулланып сөйләшмиләр, шулай бит. Без бит инде ал бирдән башка хәзер әтәниләр нәрсәне сөйләшмиләр. Бик аз балалар беләләр, рус курсында утырган балалардан. Шуңа күрә менә бу теманы өйрәнү максатыннан кергән ул анда. Анда башта кунак килә. Синге? Сразу инде. Син аюмы? Синге? Юк, әйтмим, үзегез белегез. Юк, мин телкә түгел. Мин инде балаларны бу уеннан уйнатасыз дип беләм. Мин инде балаларны өйрәтеп куйдым, пока алар 5 кеше әйтмиләр, 5 кеше инде җавап бирми, алар сорамыйлар. 5 кеше җавап биргәннән соң инде берсенең башына
әле угадать итмәкче булалар. Ләкин берсенең башына инде килә инде, мин үзем өйрәттем, бик озакка китмәсен өчен. Алар бакчадан бик күп хайван исемнәрен белеп киләләр, санарга өйрәнеп киләләр. Методика ошагансыз. Бик яхшы. Аларга өйрәттем инде сорарга, зинһар өчен, син кем дип әйтергә өйрәттем инде. Алар шулай сырыйлар инде. Сүзлек запасы кирәк бит инде безгә. Шуннан сораганнан соң инде мин инде булардан чыкмый инде. Минем кунагым ул әйтә инде табышмак әйтәм, бел, мин Африкада яшим. Мин банан яраттым. Мин майма, исәнмесез. Кунак килү дә лексиканың бөтен кирәкле этапларын кабатларга мөмкинлек бирә. Моны төрле дәрестә кертергә мөмкин. Кием икән, кием, менә без кием белән әле уйнап килдек. Бер малаем килеп, бу шляпәләрне тотып карады инде. Тотып карыйм әле, дип сорый әле ул. Мәсәлән, кием темасында беренче сыйныфлардан син кем, син укучымы, аларга да кертергә мөмкин, бөтенсенә кертергә мөмкин. Кием темасында түгел яхшы. Кием темасында мәсәлән, минем эшләтә бар. Синең эшләтәң бармы? Минем күлмәк бар. Синең күлмәк юк. Ишеттегезме? Минем күлмәк юк. Дөрес түгел, синең күлмәк юк дип әйтергә. Балаларны теге ниндидер телләрен задевать итәргә шундый нәрсәләр кирәк. Ул задевать генә түгел, грамматик структураны кабатлаулар түгел, юк, син күлмәк кимисең дигән сүзләргә чыгу өчен кирәк бу. Шулай бит. Минем нәрсә бар? Сумка бар. Сумкада нәрсә бар? Син күрдең бит. Эшләргә теләми, күрергә генә теләп алган. Табышмак әйтәм, бел. Бу вакыт ак. Бу вакыт бу беренче сыйныф, шуңа күрә сүзлек запасы әзәле монда, менә бу уенны уйнаткан вакытта. Бу вакыт ак, бу вакыт салкын. Бу кайсы вакыт? Бу кыш. Кыш. Син бик яхшы, син белдең, сиңа кыш. Бу вакыт яшел, бу вакыт матур, бу вакыт салкынча. Бу язмы? Бу яз, бик яхшы, менә сиңа чәчәк. Сез әйттегезме? Бу вакыт кызгылт сары, бу вакыт салкынча, бу вакыт сары, кызыл. Балаларыгызның үзегез яфраклар дип инде сүзләр өйрәткән булсагыз, аларны әйтсәгез дә булар. Ләкин беренче сыйныфта авыррак аларга бара. Мин әле аңладым, хәтта алар айларны сан белән дә беркетә алмыйлар. Беренче айын бар булганнарын да әйтеп бетерә алмыйлар әле. Шуннан соң инде һәм айлар итәргә тиешле, айларны беркетергә тиешле. Без инде белешеп чыгабыз балаларга. Birinci ay гыйнвар, икенче ай февраль, өченче ай март. Шулай кабатлатып чыктык, әйме? Шымаклар уйнын ничек уйнайбыз икәнен күрсәтәм сезгә. Һәм сез ахырдан инде бу дәресне йомгаклау эшенә туры килә инде. 4 пишмакка беркетәсез рәсем. Кыш, яз, җәй, көз, 4 пишмакка. Шулай бит. Һәм менә бу җиңгән укучылар сибитен кыш, аларга бирелмәгән булса, икене бирсәң дә ярый. Мәсәлән, айда балалар булса. Менә сезгә без инде siz инде әйтәсез, кыш нинди ай, бу кабатлы әйтә, һәм син үзеңнең урыныңны табасың, мәсәлән. Һәм утырып калган балалар кышны
Отырып калган январь, февраль һәм декабрь чыгалар инде шушы бала янына пишмакларга. Үзегезнең вакытны табыгыз дип әйтәсез инде сез аларга. Чыгалар һәм шунда үзләре дәрес ахырына нинди лексиканы өйрәнгәннәр, анда 3 җөмләдән торган сүз җыела инде ул. Мәсәлән, текст булып чыгар. Алар өчен алар инде әйтәләр, защищать итәләр, презентовать итәләр үзләрен. Мин кыш, сез битене кыш, минем 3 аем бар. Январь, февраль, декабрь дип инде. Бу салкын, бу ак, шундый сүзләр әйтәләр. Әлбәттә, балалар вакыт темасын 3-нче сыйныф безнең анасын юк кагай уйнап вакыт темасы. Аны бармы? Аннарысын инде катлауландырырга мөмкин. Аңлашылдымы пишмак уены? Пишмак уенын гаилә темасында да уйнарга мөмкин, уенчыклар темасында да уйнарга мөмкин. Ләкин дәреслектә ул менә аңлашылып бирелгән, ләкин аңлап бетермиләр укытучылар. Мин сезгә шуңа күрә күрсәттем инде вакыт темасын. Анда ел фасыллары дип язылганмы китабыгызда? Вакыт дигән вакыт дип язылган. Вакыт дигән. Ел фасыллары ул дип әйтә алмыйлар инде балалар. Өйрәтсәң бәлки әйтәләрдер. Рәхмәт сезгә.